Минем Зәрә әбием. Әйе, минем әбием дияргә, минем хакым бар. Чөнки мин үземне белә башлаганнан бирле күрше әбисе Зәрә әбидән чыкканым да булмады дисәм, ялган булыр иде. Безнең балачактагы ине бары тик бер тыкрык кына аерып тора иде. Ул кияүгә чыкмаган ялгыз гына бер үзе яшәп ята иде. Без аны үз әбиебез кебек кабул иттек. Мин килеп кунарга керә идем. Ул да безне үз баласын яраткан кебек ярата иде. Аның тәмле итеп пешергән кәбестә ашлары, аның тәмлелеге һаман истә. Балыкны безнең яктагы ташбаш балыгы, кечкенә генә ул, мойвы кебегрәк. Аңардан да тәмле итеп жарит итүче юк иде. Өстенә берничә йомырка сытып җибәрә иде. Үзе балык ашамый, үлгән ул дия иде. Башыбыздан сыйпап кычаклап ярата иде. Шукланып тыңламый башласак, әзрәк әрләп тә куя иде. Ачуланмый идек. Тыңлаган булабыз да, тагын уйный башлый идек. Абысының кызы кунакка килгәч, бөтенләй кызык иде. Кул эшенә кечебез җитә башлагач, әзрәк булыша идек. Бәрәңгесен алышырга әти-әни дә булыша иде. Зәрә әбигә ярып мунча кереп йөрүләр, халык әйбәт иде авылда. Кемнең мунчасы бар, мунча керергә җылысы суы бар, мунча кергез дип дәшә иде. Мунчасы булмаган тирә күршенең үзләре кереп беткәч, кыш көннәрендә бөтенләй рәхәт. Әй яктысында кайтасың, бөтен тәнең җылынган. Кайткач Зәрә әбинең чәйләрен эчеп, туймаслык җиләк тәмнәре хуш ис тарала, балда чыга. Берничә тәмле конфет белән сыйланып, рәхәтләнеп йокыга таласың. Аның кечкенә генә ызбасы курчак ие кебек. Яртысын зур бер мич алып тора. Почмак такта белән тотып алынган. Түргә узып йөри торган ишек урыны матур чашау белән кырып куелган. Түрдә эч тәрәз төпләре матур гөлләр белән тулган. Йоклар өчен зур бер киң агач кровать, тамбурдан кергәч тә уң якта. Почмакны бүлгән такта стена кырында сандык өстендә матур итеп иеп куелган юрган мендәрләр, алар өстенә ябып куелган ап-пак челтәр. Почмакта тәрәз аның янәшә тактадан ясалган сәке. Анда утырып чәй дә эчәсең, Кунак тактаңны куеп тыкмач кисәсең, күп төрле эш башкарасың. Өстәл кебек янәшәсендә стенада киштә шкаф, табак савытлар тора. Әле Зәрә әбинең мондый һава сулаткычы да бар иде. Мунтный һава сулаткычы да бар иде. Ике стена арасындагы мөгне йолкып алган. Аның урынына чүпрәк тыгып куя. Аш пешергәндә һава беткәндә ачып куя иде. Элек форточка булмаган күрәсең. Кичке төннәрдә мич кырында керосинны лампа куя торган уелма бар. Эске урта бер җирендә. Шул лампаның яктылыгы астында кичке аш ашаулар, кич утырулар матур әкияттәге сымак кына калдылар. Иркәләнеп кенә эч әбиемнәр белән яшәп ятканда, көтмәгәндә салкын тидереп үпкәсенә яз көне иләнгән сарык тиреләре чайкаган бәкедә яз кояшы кызып китеп пуфайкасын салып, шуннан тирләгән килеш бик каты салкын тидергән. Берничә айдан алтын көз аенда матур дөньяларны калдырып, 60 яшенә дә җитмичә дөнья мәшәкатьләре белән саубуллашып китеп барды. Минем йөрәк түремдә мәңге ынтылмаслык яра булып калды. Әбиемне ник алып китәсез, калдырыгыз дип кычкыргач, җыелган халыкның шыңшып дәррәү елап җибәрүләре колагымда тора. Тормыш дәвам итә. Чыш-пыш киләләр әниләр, күрше апалары ни булган? Аңлашылмый, бабай да кендә килеп йөри башлады. Ул да яшь бит әле, өйләнмәгән, малае бар, үзе дә ялгыз калган. Яшәргә кирәк. Алай икән дөнья. Сеңлемнең дускынайының әнисе күмәчләр пешереп димче булып, ул шундый матур сөйли иде, аның сөйләвеннән бөтен дөньяңны онтасың да китәсең. Йөргән икән бабайга. Зәрә әбине димләгән, ялгыз яшәгәнчә иңне яңартырга да уйлагансың, бура алып куйган иде. Без анда бура эчендә кай-кай уйнап арып беткән идек. Яфаланып ятма, 6 почмаклы ие үзе уңган акыллы рәхәттә яшәрсең дип тәк ризалатканнар Зәрә әбиемне. Дөресен әйткәндә, мин бу хәбәргә киенмәдем дә, шатлана да алмадым. Миңа бик авыр булды.
Бабайларга барсак, өз әбиемне эзлим. Әнинең елаганын күргәч, авыр була иде. Үзебезгә кайткач, Зәрә әбине эзлим. Зәрә әбинең өенә чабып керә идем дә, ишектә йозак каршы алучы юк. Йөрәгем нишләргә дә белмәде. Күнектем бугай. Безне яратып кабул итте Зәрә әбием. Ятимлек сизмәдек. Бабам белән 22 ел бергә яшәделәр. Зарланмады. Абыемның балаларын үз баласын яраткан кебек карап үстереште. Безнең әби диделәр аныклары. 21 ел.